тәүге кат баскан җирем, кояшым, таңым минем. Иң шат булып үскән җирем, Ватаным, даным минем. Яшәр өчен бетмәс көч алырга, Олысына һәм дә кечегә. Мәхәббәтле, ямьле, мәрхәмәтле Туган ягы кирәк кешегә. Туган җир һәр кешегә газиз, кадерле. Без Кукмара төбәгендә яшәвебез белән бик бәхетле. Аның матур табигатен, урманнарын, тауларын, көмеш сулы чишмәләрен бик яратабыз. Эш сөючән, уңган, тырыш халкын күреп сокланабыз. Районыбызда татар, урыс, удмурт, мари һәм башка милләт вәкилләре кулга-кул тотынышып, тыныч тормышта гомер итәләр. Районыбыз тарихында Туеш авылы аерым бер урын алып тора. Уйларымның иң татлысы туган җирем турында, дип яза якташыбыз, язучы Әхмәт Юныс. Язмыш җиле ничек кенә исмәсен, уңайгамы, әллә каршыгамы, ул барыбер сине кендек каны тамган туган ягына, туган туфрагына тарта. Язмыш җилләренә ияреп башка төбәкләрдә гомер кичерсәләр дә, якташларыбыз туган ягы белән күрешергә ашкынып яшиләр. Бүген без барыбыз өчен дә кадерле булган туган авылыбыз Туешка багышланган Туеш авылы серләре китабын тәкъдир итү кичәсенә җыелдык. Буыннарны ялгап буыннарга, язмышларны бергә бәйләдең. Нинди якын, изге, кадерле син, безнең өчен туган авылым. Алмагач бакча башыннан аган ырма сулары, Алтын көздә гөрләп уза туешанлы туйлары. Алтын көздә гөрләп уза туешанлы туйлары. Туган авылым туешым, йөрәгемнең назы син. Мин бары тик синдә таптым назлы бишек җылысын. Мин бары тик синдә таптым назлы бишек җылысын. Туешым син туып үскән йөрәгемнең бер назы. Тургай җырлы болыныңда уза сабан туйлары. Тургай җырлы болыныңда уза сабан туйлары. Туган авылым туешым, йөрәгемнең назы син. Мин бары тик синдә таптым назлы бишек җылысын. Мин бары тик синдә таптым назлы бишек җылысын. Гомеремдә дә һич җибәрмәм кочагымнан туешым. Күзләремне синдә ачтым, тойдым бәхет җылысын. Күзләремне синдә ачтым, тойдым бәхет җылысын. Туган авылым туешым, йөрәгемнең назы син. Мин бары тик синдә таптым назлы бишек җылысын. Мин бары тик синдә таптым назлы бишек җылысын. Эх, туешым, туешым, йөрәгемнең назы син. Кеше яшьтән җырлап үскән саф мәхәббәт җырым син. Кеше яшьтән җырлап үскән саф мәхәббәт җырым син. Саф мәхәббәт җырым Туган өен белмәгән, туган авылын белерме? Туган авылын белмәгән, туган илен белерме? Туган илен белмәгән, үз ыруын белерме? Һәр кеше үзенең нәсел тамырларын юллап, ат затыбыз белән горурланырга, киләчәк буыннарыбызга сөйләп, язып калдырырга тиеш. Нәсел тарихы, авыл тарихы. Нәсел тарихы, гаилә тарихы да. Гаилә, ил тоткасы. Ныклы, тату гаиләләребез күбрәк булган саен авылыбыз тормышы ямьлерәк була. Дәртләнеп эшлисе, җыр-моң белән яшисе килә. Бу дөньяда ничек яшәсәк тә, агымсудай вакыт тиз уза. Уфтанмаслык булсын гомер юлы, татулыкка җирдә ни җитә? Хәерле көн, хөрмәтле якташлар, районыбыз кунаклары! Туеш авылы серләре китабын тәкъдир итү кичәсен ачык дип белдерәбез. Бүген бездә кунакта мөхтәрәм якташларыбыз, Татарстан Республикасының ат казанган табибы, профессор, Россия Фәннәр академиясенең академигы Рамил Усман улы Хәбриев. Татарстан Республикасы Конституция суды рәисе, Казандагы Кукмара якташлыгы җәмгыяте җитәкчесе Хөснетдинов Фәрхәт Госман улы. Һәм Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры урынбасары Абашев Альмир Рәшит улы. Сүзне районыбыз башлыгы Дмитриев Сергей Дмитриевичка бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм кунаклар. Безнең Рамил Усманович, Фәрхәт Усманович, Эльмир Рәшитович, безнең кадерле райондашларыбыз. Чынлап та, бүген районыбызда тарихи вакыйга, инде менә бик матур традиция. Күп кенә авылларыбызның, җирлекләребезнең тарихка эз калдырып, үзенең китабы бастырыла күп кенә җирлекләрдә дә. Инде безнең авылларыбыз да спонсорлар, иганәчеләр белән берлектә яшәүче халык тагын читтә калмый, битараф карамый. Бу зур эшкә бик матур гына традиция. Инде менә безнең ярты районыбызда 123 авыл бар икән. Инде бер өчтән беренең, без әле санамадык, тагын өчтән беренең инде менә якынча гына исәпләгән идек, үзенең китабы бар. Менә бу күренеш, менә бүгенге күренеш, инде ул тагы тагын безнең райондашларыбызга шушы матур традицияне тагы тагын көчлерәк формада тизрәк эшләп китәргә этәргеч булыр дип әйтәсем килә. Ә инде Туеш җирлеге турында әйтсәк, менә Рамил Усманович тагын әле без сөйләшеп алдык. 62 ел булдымы, 68 ел булдымы, менә Кукмарага Таешево кушылды дип шулай бит сөйләшеп утырдык. Инде ул кечкенә генә бер авыл булган, ул Кукмарага кушылган, һаман да киңәя, һаман да үсә. Инде аның китап язучылар үзләре караганнан күбрәк тә беләләрдер, кайсы елны кая нәрсә булган, ничек төзелгән, аның инде эченә кереп эшләгән вакытта бөтенесе дә ачыла. Безнең Кукмарабызда барлык тармак буенча да булдыклы кешеләребез яши. Менә безнең үзебезнең Кукмарада инде китап язучылар да бар, тарих эзләүчеләр дә бар. Инде безнең бар яктан да Кукмарабыз бай, Аллага шөкер. Инде Таишево, менә бу мәчетне карап үттек. Мин аны үзем дә Айрат хәзрәт җире сорап кергәч, сез анда сала аласызмы соң? Ул бит овраг кына дигән идем. Анда күз ачып йомганчы бер матур районыбызның иң матур мәчетләренең берсе барлыкка килер. Сез аны үзегез дә аптырагансыздыр инде. Күз ачып йомганчы, алар ул инде Ходай Тәгаләнең амин дигән чагына туры килгәндер, бик тиз арада гына салынды да эшләнде дә чыкты. Инде ул зур бәхет, әлбәттә инде халык тагын битараф түгел, ул бик үзе булдыклы, оештыручан, нинди генә эшкә тотынса тагын ялт итеп эшләп чыга торган безнең шәхес. Инде молодец, аңа бик зур рәхмәт әйтик әле барыбыз да. Кабат якташлар барыгызны тагын шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Һәммәбезгә дә иң беренче чиратта инде саулык, сәламәтлек телим, исәнлектә, иминлектә яшәргә насыйп булсын барыбызга да. Бәйрәм белән. Постановлением главы Кукморского муниципального района за распространение религиозных ценностей и большой вклад в развитие ислама и общественную деятельность в Кукморском муниципальном районе, медалью за заслуги перед Кукморским муниципальным районом и памятным подарком часы с гербом Кукморского района награждается Шафигуллин Айрат Масхутович, имам-хатыб местной мусульманской религиозной организации «Приход Таишева», мухтасибата Кукморского района, централизованной религиозной организации Духовного управления мусульман Республики Татарстан. Сәхнәдә сылу кызлар төркеме. Туган як. Еллар үтеп, мәчеттә имам булып эшли башлагач, үземә үк килеп, Туеш исеме кайдан барлыкка килгән, мәгънәсе нидә икән дип сораулар белән мөрәҗәгать итә башладылар. Бу турыда Туешта яшәүче өлкән яшьтәге кешеләрдән белешеп карасам да, җавап булмады. Коръәни Кәрим аятләрен укып, үз туган җиреңнең тарихын, нәселеңне ни өчен өйрәнергә кирәклегенә төшендем. Зур җаваплылыкны аңлап, Аллаһы Тәгаләгә тапшырып, шушы эшкә алынырга булдым. Аллаһының ярдәме белән архивларда эзләнеп, көтелмәгән җирләрдән бик күп материаллар тупларга ирештек, дип искә ала Туеш мәчете имам-хатыйбы Айрат хәзрәт Шафигуллин. Шушы җыелган мәгълүматларны бер китапка туплап нәшер итүгә әзерләгән Фәрит Хашим улы Вәлиевка рәхмәтләребезне белдерәбез. Ә хәзер сүзне Фәрит әфәнде сезгә бирәбез. Рәхим итегез. Исәнмесез, хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле кунаклар. Туеш авылы тарихына килгәндә, бу Айрат хәзрәт миңа әйдә Туеш авылы буенча бик күп материал җыелды, архивларга йөрдем, барысын әзерләдем. Инде әзер бер китап итеп чыгарасы иде дип миңа мөрәҗәгать иткәч, мин башта аптырабрак калдым, чөнки бер яктан карасак, безнең Туеш авылы юк та бит инде ул, икенче яктан карасаң, әле яңа гына менә бик шәп итеп мәчет салып чыктылар. Инде шул арада китап тагын өлгертеп җиткергәннәр. Менә шуңа күрә ул бераз көтмәгәнрәк тә булды. Авылыбыз Туеш авылының тарихына килгәндә, Туеш авылы үзе 1650 еллар тирәсендә барлыкка килсә дә, аның урынында безнең районыбызда булган иң борынгы авылларның берсе Оштырма Кукмара исемле авыл урнашкан булган. Татарлар менә шул 1650 елларда Казан тирәсендәге авыллардан монда массовый рәвештә күченеп килә башлагач, безнең районны, район җирләренә урнашып инде авыллар, татар авыллары барлыкка килә башлагач, әлеге Оштырма Кукмара авылы башта хәзерге Вятские Поляны районы Түбән Туйма авылы урынына күчеп төшеп китә. Аннан соң инде анда тагын руслар килә башлагач, ул авыл Югары Тойма, Урта Тойма авылларыннан өстә менә Малмыжга бара торган юл кырыенда, уң якта анда бәләкәй генә бер чишмә дә бар, и бәләкәй генә бер йорт, йорт формасы да ясап куелган. Ул авыл менә шунда менеп китә. Туеш авылы 1743 елда Янсыбыда урнашкан бакыр заводын менә шушы Туеш авылы кырыена ук күчереп салганнан соң, Туеш авылының җирләре хәзерге без яши торган Кукмара шәһәре үссен өчен әкрен-әкрен кисеп алынып бирелә башлый Кукмарага. Шулай итеп, дөресен генә әйткәндә, менә бу шәһәр тудырган авыл дип бик мәгънәле аталган бу китап. Чөнки нәкъ менә шушы Туеш авылы җирлегендә, Туеш авылы җирендә башка бер генә авылдан да алынмаган бу җирләр, үсеп чыккан безнең Кукмара, безнең шәһәребез. Инде 300 елдан соң Туеш авылы соңыннан үзе дә шушы шәһәрнең бер бистәсе булып китеп, шушы шәһәр эченә кереп кала. Тик менә без шунсы куанычлы, без Туеш авылы бетте, инде менә юкка чыкты дип әйтә алмыйбыз. Чөнки Туеш авылы бүгенге көндә дә үзе Кукмара эчендә Туеш бистәсе исеме белән, Туеш микрорайоны исеме белән тагын да үсеп, тагын да зураеп, менә үзенең Туеш дигән исеме белән Туеш авылы мәчете, Туеш авылы китабы дип бүгенге көндә горурланып әйтә алабыз. Инде сүземне тамамлап, мин Айрат хәзрәткә тагын бер зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки мин аны үзем дә күрдем, ничек итеп архивларга йөргәнен. Үзе дә тынычлап утырмады, безгә дә тынычлык бирмәде. Рәхмәт. Тырышты, булдырды, менә шуның аркасында килеп чыккан китап бу. Туеш мәхәлләсе исеменнән Вәлиев Фәрит Хашим улына рәхмәт хаты тапшырыла. Аның эчтәлеген укып китәм. Хөрмәтле Фәрит Хашим улы, Туеш авылы тарихын барлау һәм Туеш авылы серләре китабын язу эшендә куйган тырышлыгыгыз өчен сезгә Туеш мәхәлләсе исеменнән тирән ихтирам һәм олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Киләчәктә дә изге эшләрегез дәвамлы булуын теләп калабыз. Районыбыз, Раббыбыз Аллаһы Тәгалә үзегезгә, гаиләгезгә, якыннарыгызга тәүфик, һидаят, Күңел тынычлыгы, хәерле озын гомер насыйп әйләсен. Туеш мәчете имам хатибы Айрат хәзрәт Шафигуллин. Сәхнәдә халыкара конкурслар лауреаты Баламишкин халык гармунчылар ансамбле. Илебезнең төрле ягына сибелгән җәүһәрләребез, ягъни районыбызны данлаган шәхесләребез белән горурланабыз. Аларның эшләре чыннан да сокланырлык. Без алар белән һәр кайда, һәр даими очрашып торабыз. Һәм бүгенге тәкъдир итү кичәсенә кайткан Туеш авылында туып үскән, бүгенге көндә Мәскәү шәһәрендә яшәүче, Россия Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының атказанган табибы, профессор, Россия Фәннәр академиясенең академигы Рамил Усман улы Хабриевны сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле көн, кадерле авылдашлар. Әзрәк каушыйм. Рөхсәт итсәгез, может быть, русча сөйләшермен. Авыррак. Рөхсәтме? Рәхмәт бик зур. Уважаемые земляки, на самом деле очень волнительно. Вы знаете, что уж не стал бы я рисоваться, в любых аудиториях выступаю, но вот то, как сегодня организована встреча, вот эти кадры, которые сейчас я видел и их сопоставлял с тем, что было на этом месте. Сергей Дмитриевич, мы сейчас заехали по пути в дом, родной мой. Конечно, это все это очень волнительно и возбуждает, и, сказать, приходят воспоминания. Есть и проблемы. Соседи говорят, ну вот сделали же такой хороший медицинский пункт, но почему-то то работает, то не работает. Вот, Эльмир Рашидович здесь обещал, что обязательно, так сказать, сейчас мы в час будем встречаться с врачами в больнице, отрегулируем, будет работать. Тем более, что сейчас, конечно, в этих условиях, тогда, когда мы готовимся к вакцинации, сегодня вот и с врачами на эту тему буду говорить, я сейчас в составе независимого комитета по оценке действий вакцины хочу вот самые свежие данные принести, а вас хочу побудить на то и призвать, не бойтесь, не верьте всяким каким-то небылицам. Очень хорошая вакцина, очень надежный препарат, поэтому кому будет показана вакцинация, ее надо провести. А самое главное пожелание, конечно, чтобы мы вот так вот дружно, не смотрите, что я без маски, я не пренебрегаю этими требованиями, просто я еще в августе вакцинировался, и вот так испытание этой вакцины прохожу, видите, достаточно надежно. Поэтому желаю вам всем здоровья. Большое вам спасибо. Бәйрәмебезне дәвам итә республика күләмендә үткәрелгән бәйгеләрнең лауреаты Хатип Бадретдинов. Үз ягыма кайтсам. Үз ягыма кайтсам, ялан аяк басар идем яшел чирәмгә. Инеш буендагы чәчәкләремне бүләк итәр идем бәгъремә. Инеш буендагы чәчәкләремне бүләк итәр идем бәгъремә. Үз ягыма кайтсам, җиргә ятып, эчәр идем чишмә суларын. Тыңлар идем кызыллар җырлаганын, егетләрнең тальян моңнарын. Үз ягыма кайтсам, җиргә ятып, иснәр идем үлән исләрен. Тыңлар идем шалыгы тавышларын, җәйге җиләс җилләр искәнен. Тыңлар идем шалыгы тавышларын, җәйге җиләс җилләр искәнен. Үз ягыма кайтсам. Үз туган ягының кадерен аңлау, якташларның зурлыгын, дәрәҗәсен тану адәм баласына тора-тора килә. Без дә Кукмарада туып үскән, Кукмарабызны якын иткән якташларыбыз, дәүләт һәм җәмәгать эшлекләре, хуҗалык җитәкчеләре, эшмәкәрләре, галимнәре, табиблары, спортчылары, язучылары, рәссамнары, артистлары белән горурланып яшибез. Шуларның арасында Туеш авылын якын итүче шәхесебез, РСФСРның халык артисты, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге премиясе лауреаты, Молдованың сәнгать остасы исеменә лаек булган татар халкының горурлыгы, җырчысы Ринат Ислам улы Ибрагимов та бар. Әнисе Асылбикә апа, урыны оҗмахта булсын, тумышы белән Туеш авылыннан. Ринат үзе Львовта туа. Казанда яши башлагач, җәй көннәрендә авылга кайта торган була. Шулай итеп, балачагы һәм үсмер чоры Туешта уза. Бүгенге көндә ул башкалабыз Мәскәүдә яшәп, зур сәхнәләрдә чыгыш ясаса да, Туеш авылын җылы хисләр белән сагынып искә ала. Кызганыч, Ринат Ибраһимов бүгенге чарага кайта алмады. Оныттым әйтергә, оныттым әйтергә. Менә гафу итегез. Ринат белән сөйләштем, бик күп сәлам әйтте. Ул һәрбер очрашуда дагын Туешны менә бик җылы истән искә ала. Бик күп сәлам сезгә аннан. Без авылдашлар, якташлар аны онытмыйбыз һәм аның белән горурланып яшибез. Ринат Ибрагимовның иҗаты Кукмара егетләренә, кызларына һәрвакыт үрнәк. Аның җыр сәнгате һәрвакыт безне илһамландыра һәм аңа иҗади үрләр яуларга рухи сәбәпче булып тора. Шундый җырчыларыбызның берсе Туеш егете, халыкара татар мыгы һәм Болгар милли музыка премиясе лауреаты Руслан Хасановны сәхнәгә чакырабыз. кайтуы икеле. Кырык эшен кырык якка ташлап, башла баштан узган гомерне. Талларда сандугач, инде бер сайрагач, әйләнеп кайтуы икеле. Кырык эшен кырык якка ташлап, баштан башла узган гомерне. Талларда сандугач, инде бер сайрагач, әйләнеп кайтуы икеле. Гомерне ашыктырабыз бугай, Кәккүккә еллар санаттырып, Яшьлегемә кайтып, тагын бер яратып, Әйләнеп кайтаннар аттырып. Кырык эшен кырык якка ташлап, Башла баштан узган гомерне. Талларда сандугач, инде бер сайрагач, Әйләнеп кайтуы икеле. Гомерне ашыктырабыз бугай, Атларын куабыз шикелле. Талларда сандугач, инде бер сайрагач, Әйләнеп кайтуы икеле. Кырык эшен кырык якка ташлап, Башла баштан узган гомерне. Талларда сандугач, инде бер сайрагач, Әйләнеп кайтуы икеле. Кырык эшен кырык якка ташлап, Баштан башла узган гомерне. Талларда сандугач, инде бер сайрагач, Әйләнеп кайтуы икеле. Әйләнеп кайтуы икеле. Әйләнеп кайтуы икеле. Зур рәхмәт, зур рәхмәт. Чын күңелдән бәйрәм белән. Рәхмәт сезгә. Туеш авылының тарихы һәм бистәнең бүгенге көне турындагы әлеге китапны эшләүдә үзенең алыштыргысыз зур көчен һәм өлешен керткән затларны да барлап китми булмый. Шулар арасында туган якны өйрәнүдә әйдәп йөрүче шәхес, метрика китапларын тәрҗемә итәргә ярдәм итүче Иске Пенәгәр авылы имамы Зиятдин хәзрәт Нәҗметдиновка аерым рәхмәтебезне белдерәбез һәм аны сәхнә түренә чакырабыз. Сәлам алейкум, хөрмәтле кунаклар. Сәлам алейкум, хөрмәтле китап сөючеләр. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәрберебезгә ирешсә иде. Инде мин фикерләп уйлап йөри идем. Тарихны язган вакытта, бигрәк тә Кукмара төбәгенең тарихын язган вакытта, иң авыры Кукмараның үзәге турында, аның үзен барлыкка китергән авыллар турында язуы буладыр диеп, чөнки аның үзәгендә торган Туеш авылының тарихы һәм аның халкы белән инде шушы озак еллар эчендә читтән килеп утырган, башка авыллардан күчеп килгән халыкны да күрсәтергә белергә кирәк. Архивлар белән дә эшләү авыр булыр дип фикерләп уйлаган идем. Инде бу эшкә безнең Айрат хәзрәт белән Фәрит Вәлиев дустыбыз тотынгач, әле ышанып җитмәдем. Аларның фидакар хезмәте мин күреп беләм, чөнки бергәләшеп эшлибез. Әмма алай да ышанып җитмәдем. Шулай дагын китапны кулга тоткач кына инде чын-чынлап бу китапның эчтәлегенә карагач инде ышандым. Бу фикерләремне аларның үзләренә әйтмәдем. Бу китапны эшләгәндә, билгеле, минем хезмәтем зур булмады. Әмма без Айрат хәзрәт белән бергә шушы Туеш авылының метрикәләрен тәрҗемә иттек. Ышанасызмы? Мин аудиоязмалар җибәрергә җитешә алмыйм, ягъни шушы метрикәләрне укып җитешә алмыйм. Айрат хәзрәт инде аларны тиз арада электрон формага китереп әзерләп бирә иде. Шаккаттым. Моны кем печатли микән? Моны кем компьютерда шулкадәр тиз арада җыя ала микән диеп, моңа инде тагын бер мәртәбә менә шушы Туеш мәчетен төзүдә үзенең фидакарь хезмәтен күрсәткән, хәзер шушы китапны эшләүдә фидакарь күрсәткән Айрат хәзрәтнең хезмәтен чыннан дагын аңладым. Инде бу Пенәгәр мулласы монда нишләп йөри дисәгез, бик зур, бик зур безнең бәйләнешләребез бар Туеш авылы белән. 1678 елда Пенәгәр авылында яши башлаган өч гаиләнең берсе Нагайчуриннар Туештан күчеп киләләр. Бердән. Шушы метрикәләр эчендә 1830 белән 1920 еллар арасында булган метрикәләр эчендә 20-дән артык Туешның кызлары Пенәгәргә килен булып төшәләр. 1920 елларда репрессия чорлары башлангач, мәчетләребезгә, имамнарыбызга авырлык килгән вакытта безнең шушы Туешта яшәп авырлык күргән, өеннән куылган имамнарның берсе китапта язылганча һәм авыл халкы дагы аны белә, землянка корып, шушы Туеш авылы читендә яши башлый. Һәм шушы имамнарның имам безнең Пенәгәр мәчетенә йомгага йөргән дип сөйлиләр иде безнең бабайларыбыз. Чыннан да китапта язылган имам түгел, ә мәзине Пенәгәр мәчетенә йөргән, ә имамга авыл халкы ярдәм итеп ризык илтә торган булганнар. Менә шулай бик тыгыз, бик тыгыз безнең төрле авылларыбыз белән, халкыбыз белән һәм гомумән бик тыгыз бәйләнештә яши безнең Туеш авылы. Аның тарихы дагын бүгенге көне дә тыгыз бәйләнештә. Укучыларымның берсе минем бүгенге көндә Зур Кукмара авылында директор булып торучы Тимергалиев Илфат. Тимергалиев Илфатның бабасы Шәрәфетдин улы Тимергали Туеш авылының мөтәвәлиятендә сәркатип булып тора. Аның менә бүгенге көн 20 елларда язган язмалары бүгенге көндә архивларда сакланып калган. Ә Илфатның үзендә шушы бабасы кулы белән язылган китаплардагы сакланган. Менә никадәр зур тыгыз бәйләнештә яши безнең авылларыбыз. Инде менә шушы тарихны эшләгән, бүгенге көндә безнең алдыбызга китергән безнең Айрат хәзрәткә, Фәрит дустыбызга зур рәхмәтебезне җиткерәсем килә һәм инде алдагы тормышларында тагы шулай бергә-бергә исән-сау эшләргә, яшәргә насыйп булсын. Зиятдин хәзрәт, сәхнәдә калуыгызны сорыйбыз. Туеш мәхәлләсе исеменнән Зиятдин хәзрәт Нәҗметдиновка рәхмәт хаты тапшырыла. Ярый ла син бар, туган як, читләрдә сагынырга. Яшел бөдрә талларына мөмкин тик табынырга. Ярый ла син бар, туган як, моңнарым уятырга. Төшләргә кереп, балам дип, кайгыдан юатырга. Ярый ла син бар, туган як, сабыйдан сыенырга. Кайтам дип, җилсеп җилкенеп, юлларга җыенырга. Сүз Туеш авылында туеп, туып үскән, бүгенге көндә Йошкар-Ола шәһәрендә яшәүче музей мөдире Нәҗипова Рәсимә Рауил кызына бирелә. Рәхим итегез. Библиотека, заведующей библиотекой работаю. Сегодня очень волнительный день для многих из нас, сидящих в зале, потому что в истории Кукмара появилась новая страница. появлением этой книги. На территории маленькой деревни, далеко уходящей своими корнями, вырос большой красивый город, город Кукмор. Это итог большой исследовательской работы, которую провели вот авторы книги, создатели книги. Человек может прожить большую и содержательную жизнь, стать великим, известным, добиться многого в жизни, но вся его история, вся его жизнь начинается с его родителей, с родительского дома, с родины, с малой родины. Многогранность жизни заставляет нас уехать из родных мест в разные города, разные веси, работать, трудиться, растить детей. Но в наших сердцах, наверное, самое главное место занимает вот чувство того, что у тебя есть родительский дом, что у тебя есть родина, там, где ты рос, вырос, там, где родился, вырос, учился, имел друзей. И поэтому, наверное, всегда тянет в родные места. Мое детство прошло в деревне Таишево, я родилась и выросла в деревне Таишево. Вот когда в руки я взяла эту книгу, посмотрела, по ревизским сказкам сверила, по метрическим книгам. И вот для меня удивительно то, что я обнаружила до 8-го поколения, я буду считаться, у нас, у папы не было сыновей, только дочери. И вот я считаюсь восьмым поколением наших прадедов, нашей семьи, нашего клана. Я удивилась, что вот то, что вот все это сохранилось. И для меня, вот у меня 6 внуков, для моих внуков, для моих детей очень важно знать свои корни, кто были наши деды, кто были наши прадеды, чем они занимались. В нашем роду соединились две фамилии. И с обеих сторон вот есть люди, которые воевали в Первую мировую войну, в Гражданскую войну, в Великую Отечественную войну. И мои внуки с гордостью носят портреты дедушек на параде Бессмертного полка. Это очень радует. Время быстротечно, мы меняемся, и мир тоже меняется. Вот изменилась и деревня Таишево, какая она у нас красивая стала. Благоустроенные, красивые, богатые дома, широкие улицы, чисто кругом цветники. Прямо очень приятно смотреть. Когда приезжаешь сюда, думаешь, попадаешь в иной другой мир. И вот совсем мало осталось тех людей, которые помнят историю нашей деревни, нашего края. И вот я думаю, что вот наша цель, наши чаяния должны оправдать. Вот наши внуки, они должны продолжить строить наш город, теперь уже как называется, но всегда знать историю, свои корни. Вот. Вот эта книга, которая появилась на свет, она написана для каждого из нас. Каждая семья, каждый человек, наверное, что-то нашел про себя, про свою семью, про своих дедов. Я уж, как сказала, вот, обнаружила, что вот, у меня было столько много родственников, очень большая семья была. И вот донести до наших детей, молодое подрастающее поколение для них, и воспитывать их в духе патриотизма, в духе духовности, это, наверное, наша цель. Вот. И еще вот хочу выразить огромную, глубокую благодарность и признательность всем, кто сделал возможным выход в свет этой книги. Сердечно благодарю имам Хатыба Туишевской мечети Айрата Хазрата Шафигуллина, вот, за идею о книге, который предложил идею о книге и приложившего немало усилий, работавший помимо своих духовных дел создание этой книги. Фарита Валиева, который собрал, отредактировал собранный материал, написал книгу, красиво написал, преподнес все это. Вот имам Пенигевской мечети Зиятдина Хазрата Назмутдинова, переводивший сведения из метрической книги. Конечно, если там они написаны были на арабском языке, арабскими буквами, конечно, тяжеловато, это непомерно большой труд. Вот. Потом вот Мадина Рафхатовна Шапиулина, я вот даже ее знаю, помню, она на один класс старше нас училась. Огромное спасибо, вот она училась и написала курсовую работу по истории Туишева. Это вот тоже внесло, это ее вклад в создание этой книги. Старейших жителей Таишева, вот, Максута Сафина. Максута Сафина – это наш сосед, и Наиля Гафиатуллина – это мой дядя по материнской линии, получается, муж моей тети. Они поделились своими воспоминаниями, рассказывали вот Айрату Азрату, он записывал с их слов. Вот. И всем жителям, которые предоставили из своих личных семейных архивов фотоматериала, видеоматериал, если они были. Вот. Вот, хочется пожелать, чтобы эта книга в дальнейшем стала путеводителем из прошлого в будущее, потому что будущее за нашими детьми, за нашими внуками. Спасибо за внимание. Бу туфрак безнең өчен изге туфрак. Чөнки шушы туфракта тырыш, булдыклы бабаларыбызның маңгай тире тамган. Кукмара төбәгендә яшәүчеләр ил алдында ким-хур түгелләр. Кукмара ягы талантларга бай як. Шуларның берсе шагыйрь Харис Мостафин. Үзенең иҗаты белән ул һәрвакыт туган якка мәдхия җырлый. Сәхнәбез түрендә Харис Мостафин. Рәхим итегез. Туиштагылар. Инде мин үзем Туишта туып үсәм дә, анда минем бергә эшләгән иптәшләрем күп иде. Менә анда инде Хасановлар да бик күп. Бөтенесе минем дуслар дияргә була. Бик санап торыйс. Аннан соң Әхәт абыйлар белән бергә эшләдек. Хасанов, аның малайлары белән сельхозхимиядә. Моннан узып йөрдек тракторлар, машиналар белән. Туиш якын инде. Һәм мин шуңа багышлап бер шигыремне сезгә тәкъдим итәм. Тормыш дәвам итә. Үз тарихын барлый барча халык, нәсел ыру гомер сукмагын хәзерге белән чагыштыра ничә гасыр элек шартларын. Туеш, гаҗәп матур инеш буйларында нигез салган ата-бабалар, тырыш халкы ничә гасыр инде матур итеп яшәп яталар. Кукмарада инде шул авылдан алган диләр тәүге юл башын, дус туганнар булып яши һаман, бергәләшеп, бүлеп эш ашын. Тәүге бакыр эшкәртүдә монда, игенчеләр гомер-гомердән эш коралы, ләгән, чиләк ясый, осталары калай тимердән. Итекләре Ватан сугышында зур җиңүгә керткән өлешен, шуңа Гитлер чыгарыннан чыккан дип сөйли сугышчылар көлешеп. Илне яклап яуга киткәннәрне онытмыйлар бар да хәтердә. Без тиешле алар каршында башны иеп рәхмәт әйтергә. Дөнья бит ул гел үзгәреп тора. Туиш хәзер Кукмара эчендә. Дәрәҗәсе һич тә кимемәде. Ул һаман да үзенең көчендә. Моңлы азан яңгырый намаз саен, иман нуры салып күңелгә, матур яшәр Туиш халкы гелдә, бар горурлык йөрәк түрендә. Һәр чорның үз имам мөгаллиме, надан түгел безнең халкыбыз. Мәдрәсә килеп гыйлем өсти, кирәк икән яше картыбыз. Моннан чыккан олуг шәхесләрне санап китсәң үзе бер китап. Туган якларын да онытмыйлар, зыян булмас алсак та мактап. Яши әле яши Туиш халкы, танышырга киләләр ерактан. Бу яклар бит эшчән тырыш халкы, сер бирмәс ул һич тә ул яктан. Алгы көннәрдә дә яшәү язсын, куйган максатларга ирешеп, аралашып дус туганнар белән кунакларга ешрак ирешеп. Амин, шулай булсын. Барыгызга да рәхмәт. Тыңлавыгыз өчен. Туеш ягы һәвәскәр артистлары һәм спортчылары белән дан тота. Милли көрәш, гер күтәрү, җиңел атлетика һәм башка төр буенча авылдашларыбыз район сабантуйларында һәм республика күләмендәге ярышларда матур нәтиҗәләргә ирешәләр. Шушы өлкәдәге уңышлары белән Авыл тарихы битләренә Хасановлар гаиләсе дә кереп калган. Әйдәгез әле сүзне Хасанов Рамил Фоат улына бирик. Исәннәрмесез, авылдашлар! Күренмигән бит авыл кына яна. Менә бүген авыл җыенына җыелдык бит инде. Айрат хәзрәт менә безне беренче тапкыр, ничә гомергә беренче тапкыр инде күптән болай авыл җыены булганы булмаган бит инде. Авыл җыенына җыендык. Башы менә шушы китап булды инде. Айрат хәзрәт менә Сергей Дмитриевич та бит инде Алланың амин дигән чагына туры килгәндер дип башлап киткән иде. Без бөтен туешларда Сергей Дмитриевич Аллага тапшырып башлыйбыз да, шуңа күрә бөтен эшләрдә барып чыгабыз. Без булдырабыз. Менә Рамил абый әйтмешли, дөрес безнең кыйблабыз. Мин бу китапның берничә җиренә генә тукталып китәсем. Мин сәгать ярымлык әзерләгән идем сөйләүне. Кыскарттылар, 5 минут җитә диделәр. Берничә җиренә генә тукталып китәсем килә. Беренчедән, мин бу китапны укыганда башыннан алып бер аны ничә сәгатьтә укып чыктым мин аны. Ачык күзләр белән төш күргән шикелле булдым менә. Элеккеге безнең җиденче бабайга хәтле барып җиттем архивлардан. Дөрес бит инде ул, аны бөтен нәрсәне чагыштырып-чагыштырып табып, китаптан битеннән битенә күчеп табып була икән инде. Шулай иттереп эшләнгән бик әйбәт китап. Җиденче буынга барып җиттем. Безнең Апаш исемле бабай булган икән, менә шуны белдем. Иң бер монда килгән Туешка 1700 дә ничәнче елларда була инде, 40 елларда микән? Ну, башында инде, Туеш башында. Беренче татар күчеп килгән, Туешка килгән кешеләр. Апаш бабай. Аның малае, улы була инде. Биктимер. Биктимернең малае Ибрахим, Ибрахим малае Хәсән, Хәсән малае Садрый, Садрый малае Фуат, Фуат малае мин, Рамил, Ринат, Фәнил. Менә без җиденче буын булып чыктык. Шуны белдек. Аңача мин Хәсән бабайны гына ишетеп кенә беләм. Кем, ну, ахыргы беренче поколение безнең өчен. Шулай гына беләм. Менә моны белдем, җиде буын, әйме? Аннары бу китаптан инде белмәгән нәрсә түгел инде болай итеп. Булган менә 1961 елда мин 59-да, 9 январьда туган идем. Ха, Руслан абый да 9 январь булган икән туган көне, Рамил абый. Без бер көндә туганбыз икән, менә Руслан абый. 61 елда Туешны Кукмара иткәннәр, менә кушканнар инде поселокка. Аннары поселок булып, поселок городского типа булып яшәдек. Анда поселок булып яшәдек. Аннары менә Сергей Дмитриевич наконец килеп шәһәр ясады безнең Кукмарада, мина. Рәхмәт беренчедән, шуңа зур рәхмәт. Инде аны мин туганнан бирле сөйлиләр идек, шәһәр бирәләр Кукмарага, шәһәр бирәләр икән, шәһәр бирәләр икән. Бер заман Сабага шәһәр бирәбез дип исем чыга башлагач, аннары менә Сергей Дмитриевич кайтып шәһәр ясады. Килеп. Безгә менә җитәкчебездәге шундый туешныкы түгел микән тамырларын сезнең, Сергей Дмитриевич? Булдыклы килде, наконец, наконец. Аннары ул китапта менә язганнар бит, чыккан бит, керткәннәр. Безнең туешларның менә Хасановлар дип инде. Хасановлар безнең шул беренче тамырдан килеп урнашудан бик күп инде. Безнең хәзер туешта төпләнеп барабыз, без читкә бик китмәдек. Без кореннойлар дип әйтик инде. Аннары аларның төрлесе чыкты инде. Эшчән, бик уңган кеше, эшчән халык инде. Нәсел Хасановлар. Мактаныйм әле әзрәк. Аннары менә Рауль абыйны гына әйтеп китсәк тә генә, Равил Садриевич. Кукмараны күтәрергә, менә шәһәр ясарга, аның керткән өлеше, ну, беләсез инде. Юллар бөтен Татарстанда, Россиядә беренче тапкыр бөтен районга юллар, иң әйбәт юллар салынган. Аннары спортчылар, менә Ринат, Нәнәкәш, Әти, Фуат, Фәнил дип язганнар инде китапка керткәннәр. Мине әзрәк кыстырганнар. Мин спортта керүем белән Артур Августович, монда булырга тиеш ул инде. Ул да туеш малае дип шутлана инде, әз генә кырыена, туешның кырыенда эләкте ул. Ул аның белән бергә бик күп эшләр эшләдек. Мин идея гына бирүче идем инде. Артур Августович бик күтәреп алып, сразу бергә тотынып эшли йөри. Туеш менә нәне күрсәттеләр, стадион дип, Туеш стадионы. Бәләкәй генә болыны юл, хәтерлисезме? Әнә бит почмакта бәләкәй генә бер бәләкәй генә болыны инде ул. Шул болынны без Артур Августович белән икебез йөреп, Шанар Хәсәнович председателе Правда колхозында аны алдап, юлдап шунда җайлап-майлап җирен алып, ул күзен генә йомды инде. Бернинди документлар оформить ул вакытта инде булмагандыр да җай. Җирен алып, тракторлар алып килеп, бульдозерлар. Артур Августович белән икебез болын стадион ясадык. Менә шул җирне ачтырып, ул дуга таулы бит инде, таулы. Казлар теге көтә торган җире. Стадион ясадык. Аннары завод металлопосуды бар бит инде безнең, бар бит инде хәзер дә, элек безнең Туешта бит. Анда спортзал төзедек Ренат энекәш белән. Ренат анда инструктор булып урнашты, анда бөтен яшьләр тартылды инде. Бөтен Кукмара шунда йөриләр. Беренче спортзал әле чынлап торып тотынган. Ренаттан аннары энекәш МСОда спортзал төзеп, өр-яңадан зур спортзал төзеп, анда шулай итеп, ну, без яшьләрне тәрбияләү буенча зур эшләр эшләдек инде, дип әйтмәкче. Кукмара кышы үткәрдем аннары, үткәрдек без Раштау Миннегалиев белән. 25 ел барды конкурс, Кукмара кышы. Фестиваль конкурсы, җырлар, биюләр, гармунчылар ярышлары булды инде. Аны Сергей Дмитриевичка кереп тәкъдим итеп караган идем. Инде зурайтырга кирәк дип, менә республика масштабына чыгарырга ул конкурсны дигән идем, бетеп китте әле, туктады. Ду, киләчәктә Сергей Дмитриевич моны менә Фәргать әйтәсе бар, якташлар, яңа инде Татарстан бер сөйләшербез әле. Республика күләменә чыгарып, аны зур итеп Кукмара кышын үткәрәсе. Тәкъдим бар иде. Ризамы? Аннары инде бу китапта Сабантуй турында язганнар. Туешта 3 ел Сабантуй булды. 3 ел гына булмаган, 4 ел булды. Бер санын Гагарин урамы бәйрәм итеп үткәрдек. Ярамыйдыр ул вакытта Сабантуй үткәрергә. Без Туеш нәрсә соң ул, авылмы соң ул дип. Ярам, ул вакытта дип инде әле күптән түгел инде. 89 еллар. Рамил абый, Ренат абый Ибрагимов, алар да кайтабыз дип кайттылар, кайтты, әле Казанда ул вакытта. Яңгыр яуды шул Гагарин бәйрәм ясыйсы көнне. Иртәдән тотынды, кичкә хәтле яңгыр яуды. Рамил абый китте аннан. Киләсе атнага сез кайтырсың дигәне кайта алмады, ул каядыр китте, каядыр симпозиумга нәрсә. Ренат абый Ибрагимов ул вакытта Италиягә китте, кино төшерергә. Кино, киносын беләсезме аны? Италиядә кино төшереп кайтты ул, үзе җырлап. Менә шунда киткән вакыт иде. Без аны телефоннан сөйләштек, чакырды. Ул сәламнәр әйтте ул вакытта, килә алмыйм, Италиягә кино төшерергә китәм диде. Сәламнәрне бер барыгызга да, особенно Рамазан абый, сиңа сәлам әйткән ул вакытта. Мин кайткач әгәр шул Рамазан белән инде. Рамазан абый. Аннары Сабантуйда үткәргәндә безнең менә яшьләр әйткән бит инде без булдырабыз. Яшьләр дәррәү күтәреп алдылар да минем идеяны, менә Сабантуй ясыйбыз Туешта дигәнне. Барыбер без аны гәҗитләргә биреп, алдап юлдап, Рашит абый Миннегалиев аны редакциядә, редакция минем кулда, ул анда булгач. Үзебез печатный объявлениеләр, афишаларны. Лотерея билетлар ясап, бер кешедән акча алмыйча почти эшләдек. Редакциядә гәҗит йорт кыл булгач та оештырырга җайлырак. Сабантуйларны оештырдык, безнең җегетләр анда ул вакытта бик каты поддержать иттеләр инде. Ныгытып алындылар да, сөлге җыюлар, ул бүтән авыллардан дигән нәрсә юк ул вакытта. Җырлап, гармуннар белән сөлге җыюлар. Менә Мәлик, Ренат, Рашид, Нәҗип, Мөдәррис. Ну, күп инде җегетләр, барыгыз да монда микән? Бар микән? Ул вакыттагы безнең глава, глава, председатель, ну, ярар, глава. Кайтып киләдер, без сөлге җыйганда урамнан. Без чыктык та каршы, урамда биибез, сөлге җыябыз. Ул да туктады, ул да безнең белән биеп, шунда сөлгеләр җыеп, менә хәтердә калган. История. Шундый нәрсәләр булган инде. Бик күңелле. Өч ел үткәрдек тә без аны. Аннары өченче ел Сабан туй итеп инде. Өченчесендә үткәргәндә мотоцикл булды бүләккә, батырга. Лотерейга мотоцикл чыкты, Рәфкать абыйга, исегездә булса. Аннары киләсе елга инде машина куябыз дип тотынган идек, ярамый диделәр, үткәрмәделәр. Кушмадылар. Менә шуны Сабан туйны быел тагын ясап карыйсы, Сергей Дмитриевич, бер Сөйләшербез әле. Бу рөхсәт булса. Хәер, рөхсәттән башка булмый. Ризамы? Сабан туе булса кайтасызмы? Менә шундый идея бар иде тагын бер, әгәр дә бер яшьлектә, бер картлыкта дип. Мин идеясен бирә алам. Яшьләр дә күп әле, хәер дә кем. Ал, поддержать итәр. Уздырырга, оештырырга без бер мәшәкать тә китермибез. Бездән бер нинди зыян да булмаячак, файдадан башка. Сабан туе ясыйк әле быел тагын. Быел да һәм киләчәктә тагын кабатлап. Мин оештырып җибәрергә, башлап йөрергә риза. Риза булсагыз, егетләр бармы? Кызлар. Кызлар ул вакытта киен уннардыкылар, бер төште. Укмара белән бер егет. Аннары ниндидер менә шундый теге туры килеп барды инде. Мин Туешта туганмын. А, 61 елга хәтле туганнар монда. Бөтен барыгыз да Туешныкылар бит. Туешта туганнар, авылда. Манзарас сельсоветында яздырганнар безне. Кукмара поселогында яшәдек. Ул вакытта поссовет председателе Назипов кул куйган икән нигә күчерү турындагы. Ул минем кода булып чыкты инде. Соңрак кода булды. Кәрим апаның иренең әтисе. Аннары шәһәрдә менә хәзер яшәдек. Инде инде башкала итәсе Кукмараны, Татарстанны. Туеш, Туешта башланган, башкала башланган булсын дигән китап. Айрат хәзрәт, сиңа мин медаль бирмим инде, бирделәр. Рәхмәт әйттеләр, әйтәм, рәхмәтен әйтәм. Сиңа тагын бер йөкләмә тапшырасы килә, менә авыл халкы исеменнән. Икенче китап сорый инде хәзер күңел. Монда сыймаган нәрсәләр күп әле. Ризамы? Кирәкме икенче китап? Монда тудым, уйнап үстем. Яшьлегем синдә үтә. Бәйрәм белән котлыйбыз, зур хөрмәт итә-итә. Зур бәхетне монда таба, илдә тату булганнар. Кукмараның һәр ягында яши дуслар, туганнар. 17 гасырдан билгеле булып, меңнәрчә кешеләргә туу һәм яшәү бүләк иткән Туеш авылы бүген дә яши. Гасырлар үткәннән соң, Туеш авылы җирләрендә калкып чыккан Кукмара шәһәре бүгенге көндә аны үз канаты астына алды. Авыл бетмәде, югалмады. Ә киресенчә, Туеш бистәсе исемен алып, тагын да үсте, зурайды. Бистәнең дини, рухи һәм иҗтимагый тормышын бүгенге көндә Туеш мәчете алып бара дисәк, дөреслеккә туры килер. Туеш авылы серләре китабын нәшер итүдә үзенең көчен куйган һәм бу игелекле эшне башлап йөрүче Туеш мәчете имам хатибы Айрат хәзрәт Шафигуллинга сүз бирәбез. Рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барча мактауларыбыз Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә булып, салаватларыбыз пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ирешеп торса иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Барчагызга да Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм дә инде бәрәкәтләре булса иде. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Без сезне бер-берегезгә кирәкле, бер-берегез өчен файда китерүче итеп яраттык", ди. Һәм дә генә инде менә асылда һәрбер кеше шушы дөньяга ул яратылган башка кешеләргә файда китерү өчен. Ләкин инде менә шушы эштә кешеләр үзләренә киртә коралар. Киртә коралар ни өчен? Чөнки кешеләргә шундый бер сыйфат салынган, кешеләр үзен, һәрбер кеше үзен башка кеше белән чагыштыра. Һәм менә башка кеше белән чагыштырганда шушы киртәләр барлыкка килә дә инде. Бер вакытны бер хикмәт иясе янына бер кеше килеп зарлана. Мин, дип әйтә, тормышымнан уңмадым. Мине менә җир йөзендә яшәгән кешеләр бөтенесе кеше шикелле. Әмма ләкин, дип әйтә, минем кеше шикелле буем да юк. Минем инде йөзгә биткә дә мин башка кешеләр шикелле чибәр түгел. Минем инде башка кешеләр шикелле эш эшли торган кулларым да инде булдыр эш булдыра алмыйм бит мин, дип шулай зарланып тора. Хикмәт иясе аны тыңлаганнан соң әйтә: "Әйдә әле, дустым. Әйдә әле, дустым, чыгыйк әле бакчага." Һәм бакчага алып чыгып, инде ике агачны күрсәтә, алмагач һәм нарат агачына төртеп күрсәтә. Дустым, әйт әле, дип әйтә. Менә монда шушы ике агачның кайсысы матуррак? Һәм кайсысы кешеләргә күбрәк файда китерә, ди. Ник бу әйтә, бу ике агачны чагыштыру бу бит дөрес түгел. Алар бит, дип әйтә, икесе дә үзенчә матур, һәм икесе дә үзенчә файда китерәләр. Ә, шулаймыни? Шулай булгач, ә син нәрсәгә үзеңне башка кеше белән чагыштырасың соң? Ни өчен үзеңне башкалардан ким-хур күрәсең? Дустым, бел, җир йөзендәге һәрбер кеше үзенчә матур һәм һәрбер кеше үзенчә файда китерә ала, ди дөреслектә. Һәм дәге менә шушы, шушы инде сөйләүдән, шушы хикәяттән, әлбәттә, инде монда һәрбер кешегә зур дәресләр алырга була. Һәм гомумән, дөньяда яшәгән һәрбер кеше ул изге максатына, изге бурычына ирешә ала. Әмма ләкин бер генә шарт бер, бер шарт бар. Ул да булса, һәрбер кешенең үзенең куйган изгелек юлы, башкаларга файда китерә торган юлы булырга тиеш. Һәм бу юл башка кешеләрне тулысы, башка кешеләрнең юлын тулысы белән кабатларга тиеш түгел. Тиеш түгел. Һәм ни, һәм инде менә үзебезнең районны гына алсак та, үзебезнең менә район җитәкчеләребезнең шушы юлы бар, шулай бит? Моның турында мин сөйләп тормыйм, моны инде күрә белгән кешеләр өчен инде моны үзебез күрәбез, шулай бит дөреслектә. Һәм инде үзебезнең мәчетебезнең дә безнең инде изгелек юлы бар, шулай бит? Үзебезнең дә шушы изгелек юлы бар һәм әгәр дә юлыбыз бар икән, юлыбыз бар икән, әлбәттә инде безнең нәтиҗәләре аның булачак һәм инде аның җимешләре булачак. Чөнки Коръәндә аят бар. Без сезгә сез сайлаган юлларны җиңеләйтәбез дип әйтә. Әгәр дә менә һәрбер оешманың, һәрбер җитәкченең, һәрбер гаиләнең, һәрбер кешенең инде шушы бер изгелек юлы булса, һәм инде Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләп, шушында инде тырышлык куйса, иншаллаһ тормышларыбыз яхшы якка үзгәрер. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безләргә җирдән һәм күкләрдән бәрәкәт ишекләре ачыр. Һәм инде шушы чараны уздыруга үзләренең көчләрен куйган, шушында инде ярдәм иткән, өлешләрен керткән, ерак араларны якын итеп, шушында кайткан, шушы чакыруны кабул итеп, шушы залга килүчеләр, килүче кешеләрне һәм инде район җитәкчелегенә, инде культура җитәкчелегенә, культура бүлеге җитәкчелегенә, шушы РДК хезмәтләре хезмәткәрләренә дә инде зур рәхмәтемне белдерәм. Аллаһ Тәгалә инде сезгә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып, Аллаһ Тәгалә сездән разый булсын. Һәм инде һәр һәр кайсыбызга шушы дөньяда яшәгәндә инде башкаларга файда китерүчеләр китерүчеләрдән булып яшәргә, Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә омтылып, рәхмәтенә ирешеп, инде һәр барчабызга дагын шушы дөньяда җәннәткә лаек рәвештә яшәп, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безне чакырган мәңгелек тынычлык, иминлек, рәхәтлек урыны булган җәннәтләрдә дә барчабызга дагын очрашырга насыйп булсын. Һәм инде сүземне пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлламнең һәр даим әйтә торган сүзләре белән тәмамлыйсым килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәллам әйтте: Аллаһыга иң сөеклегез кешеләргә иң күп файда китерүчегездер дип. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Рәхмәт. Хөрмәтле якташлар, гомеребезнең хәерле бер сәгатендә оешкан Туеш авылы серләре китабын тәкъдир итү кичәсе ахырына якынлашты. Әлеге игелекле эшне үз өсләренә алган якташларыбызга сәламәтлек, озын гомер, матур тормыш телибез. Туеш үссен, ныгысын, мактау алсын. Кукмараның ямьле бер бистәсе булып данга күмсен. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Кадерле кунакларыбыз, туган ягыбызны хөрмәтләп кайтканыгыз өчен ихластан рәхмәтләребезне белдерәбез. Изге теләк белән якташлар, тәмамлана бәйрәм мизгелебез. Илнең, җирнең тыныч көннең кадерен белеп, армый эшләгез. Сандугачлы бер иртәдә эшләр беткән арада кошлар җырын тыңларга дип килегез Кукмарага. Тик бездә Кукмарада бар сагышлар тарала. Сагышларны басар өчен килегез Кукмарага. Тик бездә Кукмарада Сукмакларын эзләп табарлар күк яңадан. Туган якны сагынып кайта киткәннәр Кукмарадан. Тик бездә Кукмарада бар сагышлар тарала. Сагышларны басар өчен килегез Кукмарага. Тик бездә Кукмарада бар сагышлар тарала. Сагышларны басар өчен килегез Кукмарага. Тик бездә Кукмарада бар сагышлар тарала. Сагышларны басар өчен килегез Кукмарага. Сагышларны басар өчен килегез Кукмарага. Килегез Кукмарага. Насыйп булса, очрашырбыз әле. Ерак түгел безнең арабыз. Ачык йөз һәм якты күңел белән сезне кабат көтеп калабыз. Җиребезгә, илебезгә тынычлык, һәрберебезгә хәерле гомерләр теләп, киләсе очрашуларны сагынып калып саубуллашабыз. Йортларыгыз имин булсын. Хушыгыз, кадерле якташлар, киләсе очрашуларга кадәр.